Herkese oңалықлар вақты студияда Лина Хасеншина. Автомобиль юллары дәүләт идарәсе кышка әзер. Юл транспорт фаҗигаләрендә һәлак булучыларны искә алу дәвам итә. Ознакайда урып җыю сезонына нәтиҗә чыгардылар. Автомобиль юллары дәүләт идарәсе хезмәткәрләре өчен кызу чор башланды. Кышкы һава торышы юлчыларны көн-төн һәм иртән-иртүк эшләргә мәҗбүр итә. Барлык җаваплы хезмәтләр һәм идарәче компанияләр ишегалды территорияләрен кардан һәм буздан вакытында чистартырга әзер. Автомобиль юллары дәүләт идарәсе белгечләре сүзләренчә, кар чистарту техникасы кышкы сезонга әзер. Безнең Мобгуатта техникалар 60-65 техника единицы техника бар, уже алар әзер юл чистартырга. Хәзер автомобиль юлларында, тротуарларда һәм велоюлларда механик кар чистарту эшләре дәвам итә. 350 километр юлны содержать итәбез, 150 километр тротуарны, 120 километр велодорожкаларны тотабыз. Аның өстенә еще остановкалар бар безнең, остановкаларның тукталышында чистартабыз. Бүгенге көндә 25 кеше рабочий эшли, бу пешеходный переходларны, остановкаларны чистартуда катнаша. Беренче чиратта машина һәм җәяүләр күп йөргән урыннар чистартыла. Бу сырхаухана, мәктәп, балалар бакчасына илтүче юллар. Кар күбәйтеп яуганда бөтен юлларны кылачларга тырышалар. Төнлә 25 техника, ә көндез 30-35 эшли. Эшләү режимы тәүлек буе. Без инде юлга кешеләр әйткәнчә әллә химикатлар применять итмибез. Без только минеральный галит, концентрация минеральный галит применять итәбез. Ул агрессивный түгел. Шулай ук бузлавыкка каршы материаллар запаслары сатып алынган. Ноябрь айының 3-нче якшәмбесендә юл транспорт фаҗигаләрендә һәлак булучыларны искә алу көне билгеләп үтелә. Бу көн аяныч фактка игътибарны җәлеп итү максатын күздә тота. Теманы Ләйсән Галиева дәвам итә. Кеше язмышларын җимергән һәм гомерләрен үзгән аварияләр турында яңалыкларны һәрбер кеше авыр кичерә. Ләкин тирәнлектә ул һәм аның якыннары белән андый хәл булмас дип өметләнә. Юл транспорт хәрәкәте корбаннарын искә алу чаралары да бу мәсьәләгә игътибарны арттыру. Аның максаты киң җәмәгатьчелекне юл куркынычсызлыгы мәсьәләләренә юнәлдерү. Юллардагы үлем җитемнәрне, тән җәрәхәте алу очракларын киметү. Шул уңайдан без барыбыз да яшьләр үзәгендә студентлар өчен әлеге чараны оештырдык. Доклад белән Әлмәт районы Юхиди бүлеге начальник урынбасары Андрей Лиманский чыгыш ясады. Аның сүзләренчә, агымдагы елның 10 ай нәтиҗәләре буенча Әлмәт районы территориясендә 102 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 19 кеше үлгән һәм 120се тән җәрәхәтләре алган. Юлларда 37 меңнән артык административ хокук бозу теркәлгән. Күпчелек фаҗиганың сәбәбе кагыйдәләрне тупас бозу. Чара барышында хезмәттәшебез Вероника Рябова үзенең машинада йөрү тәҗрибәсе белән уртаклашты. Иң мөһиме, машина йөртү мәктәбен сайлауга бик җентекле караш ди ул. Эти чувства, эмоции, страх и волнение какое-то, в то же время восторг, ты прорабатываешь все оставшееся время обучения в автошколе под руководством опытных профессионалов. Яшь буын күп юл кагыйдәләрен белергә һәм онытмаска тиеш, чөнки ул кагыйдәләрнең күбесе кан белән язылган. Бу хакта белгечләр кабат-кабат ассызыклады. Моның белән яшьләр дә килеште. Бу чара бик файдалы булды. Хәзер инде без юл кагыйдәләрен бозмаячакбыз. Юлда игътибарлы булырга кирәк. Водительләргә бик тиз йөрмәскә, карарга юлга кешеләр үткәндә юлны. Ләйсән Галиева, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Куркынычсызлык темасы кышын күп өлкәләрдә актуальләшә. Шул исәптән ял иткәндә дә, мисал өчен шугалакларда. Сүз уңаеннан Әлмәттә бүгеннән тимераякта шуарга була да инде. Тулырак алдагы сюжетта. Тимероякларны чыгарырга вакыт җитте. Бүген Нефтче мәдәният сараен мәйданчыгында шугалак үзенең беренче кунакларын кабул итә. Килүчләргә барлык уңайлыклар да булдырылган. Биредә үз тимерояклар белән килергә дә, алып торырга да була. Мондый корылманы 6 ел элек Әлмәтләргә Татнефть компаниясе бүләк итә. Бу Татарстанда ясалма бозны суыту системасы булган беренче шугалак. Это специальная технология, при которой применяется холодильное оборудование, который позволяет
МУКАДКУ работать в плюсовую температуру. Бузда шоу күңелле һәм кызыклы һөнәр, ләкин онытмагыз, бу травматик спорт. Онытылмас ял итү һәм уңай эмоциялар алу өчен куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәргә кирәк. Шуңа көн саен 10-нан 22 сәгатькә кадәр, март ахырына кадәр эшләячәк. Алия Байрамалова, Милена Валиева, Дамир Кырванов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга агросәнәгать комплексы Татарстан икътисадының аерылгысыз өлеше. Бүген тармакта авыл хуҗалыгы сәнәгатенең яңа инновацион технологияләре үзләштерелә, эшкәртү камилләшә. Шул исәптән азнакайда. Бу авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек сәнәгате хезмәткәрләренә багышланып уздырылган тантанада да ассызыкланды. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Тантананың төп геройлары үз гомерләрен мактаулы хезмәткә багышлаган тынгы белмәс авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре. Алар өчен туган җир һәр вакыт аерым игътибар таләп итә. Һәм бүген шундый зур бәйрәм үткәрәбез, аларга үзебезнең рәхмәтләребезне җиткерәбез һәм тагын да тырышып эшләргә язсын. Авыл җирлегендә максатчан һәм тырыш кешеләр яши. Сыер савучылар һәм механизаторлар, зоотехниклар һәм агрономнар, алар барысы да зур хөрмәткә ия. Бүгенге бәйрәмдә алар 4 блокта бүләкләнәчәк. Азнакай район һәм шәһәр мәдәният йортында хезмәт алдынгыларын хөрмәтләп күңелле ял программасы тәкъдим ителде. Районның агросәнәгать комплексын Агросила, Союз Агро, Август эре холдинглары, 6 урта авыл хуҗалыгы җәмгыяте, 100 КФХ, 13 меңнән артык шәхси ярдәмче хуҗалык тәшкил итә. Быелгы менә авыл хуҗалыгы работниклары көнен безнең Тукай җаваплыгы чикләнгән җәмгыяте зур матур күрсәткечләр белән каршы ала. Безнең хуҗалыгыбыз районда иң күп 1 гектардан уңыш җыеп алып, район күләмендә беренче урынга чыкты. Хезмәте барның хөрмәте бар диләр. Тантаналы чарада хезмәт алдынгыларына сәхнә түреннән төрле дәрәҗәдәге дипломнар, мактау кәгазьләре тапшырылды. Рөстәм Ганиев үзе Азнакай егете. Шәһәрдә туып үссә дә, авыл хуҗалыгы юнәлешен сайлый. Агрофирма Азнакай җаваплыгы чикләнгән җәмгыятендә инде 2011 елдан бирле эшли. Мин агрофирма Азнакайда эшлим. 12 ел инде. Эшемне бик яратам. Киләчәктә тагын шулай матур итеп авыл хуҗалыгында эшләргә телим. Альберт Валиев исемендәге күчмә вымпел Марс җаваплыгы чикләнгән җәмгыяте комбайнчысы Азат Галәүддиновка тапшырылды. Былай Кәкриелгә да официально 78 елдан бирле эшлим. Мәктәптә 73 елдан мәктәптә эшли башлаган, мәктәп елларында грузчик булып эшли башлаган. Шуннан бирле шул хозяйствода 18 ел комбайнда, но төп профессиям шофер минем. Буларан хат шәрейна, 40 мең зуктык. Малай белән бергәләп малай ярдәмче. Тынгы белмәс ветераннар өлкәннәр белән янәшә торып, яшь белгечләр, хәтта мәктәп укучылары да авыл хуҗалыгы программасын тормышка ашыруда үзләреннән өлеш кертәләр. Чарада катнашучы авыл хуҗалыгы уңганнарына Татарстанның һәм Башкортстан Республикасының ат казанган артисткасы Иркә һәм аның иҗат төркеме күңелле чыгышларын бүләк итте. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Муниципаль хезмәткәрләр спартакиадасы дәвам итә. Ул агымдагы елның мартында чаңгы ярышларына старт алган иде. 4нче спорт төре мини-футбол турниры булды. Сәламәт тәндә сәламәт акыл икәнне белүче һәм үз үрнәгендә моны дәлилләүчеләр белән без дә аралашып кайттык. Әлмәт шәһәрендә зур спорт бәйрәме узды. Калабыз 2 көн дәвамында мини-футболда көч сынашучы муниципаль хезмәткәрләрне кабул итте. Алар республиканың 12 зур шәһәр һәм районының данын яклады. Такой большой спортивный праздник, когда Зур спорт бәйрәме муниципалитет хезмәткәрләре галстук костюмнарын спорт киеменә алыштырдылар. Гадәткә кергәнчә ел сайын күпләр киләләр һәм без дустана якын мөнәсәбәтләрдә. мы уже такие друзья, в хороших отношениях. Җитәкчеләр авыл советы башлыклары бер команда булып эштә дә, спортта да хезмәттәшлек итә. Һәркем уңышлар һәм җиңүләр тели. Калабызга ярышлар кабул итү өчен ихлас рәхмәтен белдерә. Республика күләмендә Азнакай командасының җиңүчеләр арасында булуы район башлыгының җаваплы һәм сыйфатлы итеп капкада тору нәтиҗәсе. Ел сайын Әлмәткә шатланып, рәхәтләнеп киләбез. Без инде бик яхшы гына тренировкалар үткәрдек, әзерләндек. Менә команда әзер. Узган елны инде 3нче урын алган идек. Менә быел Алла бирсә, тагын да үскәрәк миннәргә исәплибез. Шуңа күрә инде бик зур рәхмәт Әлмәт шәһәренә, Әлмәт җитәкчеләренә, бик матур итеп оештырганнар, әзерләнгәннәр. Спорт ул беренче чиратта сәламәт тормыш рәвеше. Муниципаль хезмәткәрләр эштә генә түгел,
спортта да бердәм. Спартакиада уртак максат җиңү өчен бердәмләшү мөмкинлеге булып тора. Мини-футбол турнирының беренче көнендә уеннар 4 группада узды. Ә икенче көндә ярымфиналда 4 команда очрашты. Манежның бер яртысында Ознакай белән Яршалы уйнаса, икенчесендә Әлмәт белән Казан командалары көч сынашты. Нәтиҗәдә финалга быел да казанлылар узды. Әзерләндек, бик әйбәт тырыштык. Монда килеп җиткәч, жеребьевкаларны узгач, мандатный комиссияларны узгач, уйный башладык. Ел азагына кадәр муниципаль хезмәткәрләр өстәл теннисы, бильярд, шахмат, бадминтон һәм җиңел атлетикада көч сынашачак. Спортта иң яхшы районнар декабрьдә билгеләнәчәк. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән, монтаж операторы Оля Берамалова, сезнең белән сау булашабыз, исәнми булыгыз.